Тәүле сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирдә мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә янәдән бер яхшы, матур, нурлы репортажымны эшләргә керештем. Әйе, ул бүген искиткеч җылы, ул бүген искиткеч тәмле булачак. Чөнки сагынып үзләрен килеп җиттем Казанга, дусларым. Кемнәрне дип уйлыйсызмы? Яраткан, сәләтле, талантлы гаилә. Гүзәл Идрисова, Илназба һәм аларның уллары бергә матур итеп җыелышып, гаиләм, җылы учагым дигән концерт куялар. Ә без инде шушы тамашадан сезгә иң күңелле мизгелләрне шулай ук күрсәтергә керештек. Телеэкраннар янәшәсенә якынрак килеп утырыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Ял сәгатьләрегез хәерле булсын. Хөрмәтле тамашачылар, мәш килеп үзләре әзерләнеп йөриләр. Шул арада мин тизенә Илназның үзен сәламлыйм. Хәерле кичләр, Илназ. Хәерле кичләр, Роза, хәерле кич. Һәр барчагызга ялкынлы кайнар сәламнар. Дулкынланабыз, шуңа күрә хәрәкәтләрегездән күренеп тора инде, менә бөтен ишегез анда ялкынлы энергетика белән ташып тора бугай инде бит. Инде гәүдәсе икенче көн булса да, ләкин шуңа да карамастан Казан тамашачысы алдында имтихан тоту менә шундый менә дулкынландыра да Аллаһ тапшырып оештырып чыгарга инде. Илназ, үзегез өчен ныграк дулкынланасызмы? Гүзәл өченме, улларыгыз өченме? Кайсы өчен? Бөтенебез өчен дә дулкынланам, бөтенебез өчен дә бераз гына нидән борчылам әйтмешли. Бала чагаларында чыгышлары әйбәт кенә килеп чыксын, сүзләрне унутмаска иң мөһиме шул бит инде. Әйтәсе фикерне һәм бүгенге күрсәтәсе концертыбызның мәгънәсен, фикерен җиткерергә халык кылла бирсә. Амин. Барсы да уңышлы, хәерле булсын. Мин инде шулай ук социаль челтәрләрдән сезнең бу концертыгыз узганнан соң рилслар карап нәрсәне инандым. Сез бик матур тәрбияви җырлар, мәгънәле сүзләр, ниндидер кешегә шунлап та тәрбия бирергә дип оештыргансыз бу елгы концертыгызны, әйбит. Бу ел усы концерт шулайрак килеп чыкты. Безнең монда патриотик яктан дагы әйтегендә үзебезнең фикеребезне җиткерәсе килә. Ул балалар инде менә шигырь укыйлар, шушы әйтегендә дөнья вазгыятыбыз барысы да белеп тора. Нинди хәлдә икәнен. Аннан соң инде менә шулай ук инде 80 еллыкка дип әйтегендә менә әби бабаларыбызга бик зур рәхмәт. Шундый безгә якты матур киләчәк, матур якты шундый көннәр бүләк итеп калдырганнар өчен, тынычлык калдырганнар өчен ул ягыннан да рәхмәт йөзеннән шушы фикеребезне әйтәсебез килә. Шулай ук инде безнең бүгенге концертта темалар байтак, авыл темасы да бар, хатыннар темасы да бар, мәхәббәт әлбәттә инде ансыз булмый. Шулай ук инде элекеге ретро җырларыбызны да яңарттык. Аларда бар. Шулай гармон әлбәттә инде улыбыз, шуннан соң инде безнең кичкенә улыбыз белән уртанчы улыбыз аларны гармоннар белән үзләренең бәхеттин дигән төркеме белән матур гына иттереп, Алла бирсә булырга тиеш. Менә шушы бетнәй бер. Яра, монда инде бу бик мәгънәле. Илназ, сатабыз бернинди монда кыенсынып турда булырга тиеш түгел. Сезгә безнең алдыбызда, чөнки без нәкъ шушылай кинәт кенә артистларыбызны сәхнә артында тотып алып, хәлләрен белеп, фикерләрен сезгә дә җиткерергә тырышып йөрибез инде, дусларым. Рәхмәт инде артистларыма да һәрвакыт аңлап, ачык итеп, матур итеп аралашканнары өчен. Менә бит нинди шун мәгънәсендә бүген үзем дә ушым китеп тыңлап тордым. Мәгънәле, көчле тамаша көтә. Әйе, Гүзәл Идрисова, Илназ Бахамаларның уллары. Хөрмәтле дуслар, һәр вакыттагыча инде концерт башланыр алдыннан безнең артистларыбыз тырышып үзләренең чыгышларына әзерләнәләр. Әле сәхнәдә мәш киләләр, Бахауиевлар гаиләсе. Уллары баянда уйный, биюләрне кабатлыйлар, чыгышларын, һәрбер үзләренең җырларын кабатлап мәш киләләр, дусларым. Ай, шундый җаваплылык, шундый көч салына һәрбер концертка артистлар тарафыннан. Сезнең ял сәгатьләрегез сыйфатлы үтсен өчен тырышалар алар барсы да. Безнең белә булганыгыз өчен сезгә дә рәхмәт, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда бүген Бахларның концертының режиссеры Раил Рамазанов үзе басып тора. Раил, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Рәхмәт. Сезне дә күзәтеп торам инде, баядан бирле тегендә йөгерәсез, ямында килеп йөгереп нәрсәдер, нидер сорауларын чишәсез, мәсьәләләрне, гомумән ничек кәефләр, ничек сезгә менә Бахлар бүген әзерме концертны уңышлы, сыйфатлы итеп куеп чыгарга сез теләгәнчә? Бу безнең инде икенче концерт. Без бит инде концертның беренче концертын ясаган идек. Инде халык сорау буенча гомумән Бахлар белән эшләү шундый рәхәт. Бахлар алар менә шундый музыкаль гаилә. Аларның репетиция вакытларында без бит инде моны әзер кызыграк эшләдек, гаилә форматындагы кебек. Аларның көн күреше ничек башлана, концертлары да шулай инде.
Hem gümmen əzirlik bulğanda alanın ilərinə kirəsin, kimdə Qurayda oynayır, kimdə Sırnayda oynayır, kimdə Talyanda oynayır. Gümmen onda şul xətli rəxət təgə min eytəm indi meytəm. Tam bir yasağaydı sizin konsertna şulay. Gümmen əzirlik bir yaxşı vardı. Uzları Allah şul xətlik ciddi qarırlar. Bütün eybergədə İlnas üzüdə olşundu. Təgə icadi ailə jətşəğına deməsin miyanın təgə şiirlərdə yazsa, bütün eybernə kontroldə tutdu. Mənə gümmen xalqqa şasın indi məximə. Əbulay əzirlik yağından mənə bugün indi biz dağı bir repetisiya asab, mənə üzəgiz nəticəsini görəsiz indi. Hürmetli dostlar, siz yaratkan, min yaratkan sahne orta grimörkalarga sayahatni başladık. Mine Bahawievlar deymiz bitinde güzeleymi? Onlarning grimörkası güzel. Birinçiden hayırlı kişiler selam. Kutlayım mine tövbe konsertiniz bilen, tövbe deb aytırga, tövbe şirattagı matur konsertiniz bilen keyifler nişik? Keyifler elbet bek dolqunlanam. Çünkü özüm üçün gene түгел, балалар да катнаша бит әле. Балалардың бик күп номерлары бүген кичкенәсе сугыш темасына шигырьләр сөйли, җырлыйлар да, төрле уен коралларында уйныйлар да. Безнең белән бишәүләшеп гаилә җырларына җырлар, шуңалар өчен борчылам вакытында. Киенеп бетәрләрме, өлгерерләрме, барсы элементларны киеп өлгерерләрме, түбәтәйләрне кайда пилотка кияләр, кайда шуңа борчылам. Бик долкынланам. Шул үч улыгызны карап, сезнең гаиләгезнең гомумән шундый торыш икәнлегенә сокланыплар, елдан ел сокланам инде мен гүзәл. Менә субханалла, менә аның бит иң зур ничек дип әйтү, шу гаиләнең җылысының, учагының сакчысы, булдыручысы гүзәл. Илназны гафу итәрәм, ул ачуламас алай дигәнгә. Шуңлый белә, кичә төнне бу костюм җыйдым, бүген җыям әле менә һаман карыйм, бөтенләй бер килгән микән, нәрсә калмаган микән, чыгып калмагандыр. Аллага шөкер, менә әтиянем бүген янәшәндәләр һәвакыт ниндидер зур концерт булганны, Чаллым, Казанмы, любой шәһәргә килеп җитәр, группабызга ошатырга ни мөмкинчелек бирәләр тегә. Ярдәм итәләр, менә әни белешләрем шәрәп килгән. Әти инде бу концертта җырлый, катнаша, шулай ук бик каты дулкынлана. Кичкенәдән инде әти, әни миңа беренче шу сәхнәгә алдымнарны алар күрсәтсәләр, шуңа күрә хәзер дә алар безнең янәшәдә, үзләренең авылларында чыгыш ясыйлар, алар в общем сәхнә янында кайнашалар, яшиләр. Менә шул әни ярдәм итеп тора, сәхнә артында күлмәкләрне эләктерешергә, балаларны барларга, чәчләрне ясашырга. Менә Аллага шөкер, алар бар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Гүзәл, менә нәрсә дип әйтәсем килә, сезгә тапшыруга килер алдыннан мин сезнең нәкъ сезнең җырлаганыгызны музыкаль мәйданнарда тыңларга булдым. Сездә менә шундый искиткеч тавыш, менә мин яңадан гашыйк булдым сезнең җырлавыгызга. Менә үзегезгә көчле генә шундый үз урыныгызны алган артист булып эстрада үсеп китергә, менә гаиләгә күп көч кирәк. Сез сизәсез, менә үзегезгә ачылып китергә сез вакыт таба аласыз микән? Нәкъ шулай. Хәзерге эстрадада, менә дөресен әйткәндә, бик күп финанс чыгымнар кирәк. Чөнки ротация дигән әйбер бар, җыр яздыру дигән бар, аны әйләндерү. Ул җырны бит әле язып бетереп алдың да авторлардан, яздырдың да, эше бетмәде. Аны бит әле төрле каналларга, радиоларга, телевидениеларга күрсәтергә кирәк. Аның өчен бик күп чыгымнар кирәк. Инде балаларны үстерүдә ул чыгымнар, аеруча музыкант балаларын дип әйтегән дөресен. Гомумән менә спорт белән шөгыльләнгәндә бөтен кеше әти-әни белә инде чыгымнар күп кирәк. Әгәр дә син балага вкладываться итмәсәң, нәтиҗәсе дә булмый. Шуңа күрә тырышабыз, менә Камилнең үсешенә кирәкле булган уен коралларын, гармоннарын, төрле тональность тальяннарын да алырга. Шуңа күрә аларныкы булсын, алар бездән дә яхшырак булсын дигән теләктә яшибез. Hürmetli tamaşaçılar, Bahawievlarning konserti başlanıp ketdi. Biz indi albatta ularga eng ezgi tilaklarimizni yetkazamiz. O'zingiz ko'rib ketdingiz hali sahnada shinabda to'li, matur, talantli oila Go'zal Idrisova, Kamil, Ramil, Marsel, ham endi oila boshliqlari Elnas Bak. Qirg'izlar kim kela, maxsus qonaq degan rejissyor o'zi aytdi, Kamil Bak. Alqishlar, salam Kamil. Şərmisiz? Менә iyi deb әйтәсе килә инде, чөнки 2 ел элек аларның концертына килеп, шулай Камил белән матур итеп аралашып, танышып, якыннан матур шундый эшләп, кайтып киткән, матур хисләргә тулланып. Камил, гомумән кайфләр ничек? Әйбәт. Синдә бөтенләй дулкынлану хисләре сизелми. Юк, Син өйрәнеп беткәнсеңдер инде, әйбәт. почти. Ояна ничә җирдә чыгыш ясыйсың? Син шундый бераз статистика алып барганың булдымы, Камил? Ну, юк, только тик фотографиялардан карап барам. Карыйсым, 21 августта, монда булдым. Ой, уже 22 август монда булдым.
Син бит Камил чынлап та конкурсларда, ниндир ярышларда, чыгышлар ясаудан да тыш сине хәзер тантаналарга, мәҗлесләргә дә чакыра башладылар бугайым. Ул мәктәпләрдә чыгыш ясауларынан шутлап та тормыйбыз инде без. Арып китмисеңме син мондай тормыштан? Ордыра. Әлбәттә укуны да алып бара икән, уку елында, бит. Әйе. Синең өчен уку мөһимрәкме, әллә шушы иҗади дөньяңмы? Ижады. Менә моны гүзәл белән Илназ ишетмәсеннәр инде, әйме Камил? Они уже привыкли. Алар уже беләләрме ни? Әйе. Һәм синең өчен менә шу иҗат юлыңны үстереп, тырышып алып барсаң, төп укуның бик кирәге юк дип уйлыйсыңмы син? Әйе. Һәм шуның буенча синең киләчәк тормышыңны бәйлисең киләме, ныклап артист буласың, уйныйсың килә. Әйе. Музыкант буласым килә. Сер итеп кенә әйтәм, Камил безнең ул уйнап чыгышлар гына ясап калмый, ул инде 2 ел элек бик дәрәҗәле стипендиягә лаек булган. Кемнең стипендияларын алып әле яшисең син, Камил? Казан мэры стипендиясына лайык булдым һәм Рәсәй күләмендә Денис Мацуев пианист исемендәге стипендияга лайык булдым. Ничә ел аласың инде ул стипендияларны? Бер тапкыр гына бирә торган стипендия. Елына бер генә тапкыр биреләме ни? Һәм стипендия манзара. Ничек хәлләрегез сезнең? Бик яхшы. Һәр вакытта позитивта. Ох, молодцы, шундый кешеләрне менә мин сизеп бит сезнең янга килеп бастым, шундый позитив рухлы кешеләр. Минем кебек кешеләр икәнлеген сизеп. Ничек сезгә бүгенге концерт? Бик шәп. Бу концерт кына түгел, бу тормышның юлын ничек алып барырга өйрәтү концерты. Менә монда моның ише гаиләләр булып, шулай яшәү, монардан да бәхетле кеше юк. Алар бик бәхетле һәм аларга карап без тормышның именно шул гаиләдә генә бәхетне табырга тиеш. Бик гаилә искитмәле һәм инде бу татар халкына хас гаилә дип әйтергә кирәк. Менә моны безнең бөтен республикада шулай яшәсәләр, бик шат булырга тиеш һәрбер гаилә. Бик дөрес булыр шулай яшәсә барсы да, әйме? Бик дөрес. Бу безнең мөселманча яши торган гаилә. Татар сәнгатен, мәдәниятен үстерәгә. Сәнгатьтә дә һәм эшләп тә үсә торган гаилә. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бик шундый шатланам, тамашачылар арасында шундый концертның һәрбер мизгелен аңлап, үзенә сеңдереп, шундый матур нәтиҗәләр ясап, күңелен тулыландырып кайтып киткән тамашачыларга рәхмәт сезгә. Бик шәп концертлары, бик үрнәк гаилә. Шундай хисләнеп утырабыз инде карап. Тамашачыларга сезне тагы да якыннанрак таныштыру ниятеннән шундый сорау бирәс килә. Менә сез икегез дә авторлар, Илназ Гүзәл, әйме? Кайсыгыз сүз иҗат итә, кайсыгыз сүзне көйне икесен бер юлы иҗат итә? Шул яклап, Илназ. Мин инде күбрәктер дип әйтергә, көйендә күбрәк көйендә минем. Кай вакыт инде сүзләр дә килеп чыга, текстын да язам. Гүзәл инде ул безнең көйгә басым ясый башлады бу соңгы елларда, кемнең арбасына утырсаң шуның чанасында шуарсың дип әйтте. Шуңа күрә әйтәс килә инде. Аллага шөкер, үзебез иҗаттабыз, үзебез шушы иҗатта кайныйбыз. Әле үзебезнең җырлаулардан гына тыш, әлбәттә безнең шушы татар эстрадасында коллегаларыбыз да безнең җырларыбызны җырлыйлар. Мәсәлән, алар бүгенге көндә кемнәр Гүзәл? Илназ җырларын бик күп җырлыйлар инде, аның Рәис Васыйхов, мәрхүм Резидә Шәрәфиева бик матур итеп башкарадыр. Филүс Кахиров, Мөнир Рахмаев, Ландыш Нигъмәтҗанова, Диля Нигъмәтуллина, Алина Даутова, Булат Нигъмәтуллин, тагын Альбина Апанаева, Гүзәл Идрисова, Азат Фазлыев, Җавит Шакиров. Монда Балалар да җырлый, чөнки мин мәктәптә укыткач, балаларга җырлар теге җитмәү сәбәпле инде менә Илназга. Мөрәҗәгать иттем, тапталмаган җыр булсын әле, менә шундый темага булсын дип язып бирде. Табигать, кояш турында, балалар турында менә шундый. Хөрмәтле дуслар, традиция буенча инде, әлбәттә, кайгырып, хәсрәтләнеп, бәрешләрен пешереп, бөтен тәмле ризыкларын җыештырып килеп җиткән Гүзәл Идрисованың әнисе Әнүзә ханым. Хәерле кичләр сезгә.
Hayırlı işler üzerinizge de. Biz de rahmet geliyoruzge. Үзегезгә рәхмәт. Мин инде традицион рәвештә димин, чөнки төгәл 2 ел ярым элек без бит инде килеп, шулай концертта танышып, Ануза ханым белән Гүзәл Идрисов Ләйлназ Бахның концертында репортаж эшләгәндә, аның тәмле ризыкларын ашап, шулай тысыланып кайтып киткән идек. Әле дә күрдем, шундый рәхәт булып китте, җылы булып китте. Ануза апа, гомумән сәламәтлекләр ничек? Хәлләр ничек? Сәламәтлек ничего инде. Клубка йөрибез. Без бит инде пенсионерлар икебез дә. Авылда постоянно клубта, шоңгыда чыгабыз менә. Көн сайын 10 круг бәрәңге бакчасыннан. Традиция инде ул безнең. Клубка йөрисез, сез җырлыйсыз, иптәшегез белән, әйе? Мин шигырь сөйлим, ул җырлай. Әле бит әле сер итеп кенә әйтергә кирәк. Бүген сезнең тормыш иптәшегез исеме? Идрисов Фирдәвис Мәҗитулла. Фирдәвис абый бүген җырлый. Ә инде Ануза апа безнең матур иттереп шигырь сөйли. Мин клубта сөйлим. Әле бер генә куплет сөйләгез инде. Мин әлем тамашачыларга сөйләтәс килгән. Бер генә куплет. Үткәннәргә кайтып килдем әле. Хәтер дәфтәрләрен актарып. Шушы кадәр гомер узылганмы? Туктап калдым бераз тын алып. Әле бүгенгедәй хәтеремдә тибрәп үскән нәни бишегем. Әле кайчан гына ачкан идек әнкәй белә мәктәп ишеген. Мәктәп елларының сукмаклары кушылдылар улы юлларга. Эх, кайтасы иде йөгерә-йөгерә, бер кайгысыз шушы елларга. Әнкәй биргән тәмлүшкене ашап, каз саклыйсы иде болында. Арып талып бер йоклыйсы иде әнкәй җәйгән йомшак урында. Үткәннәргә кайтып килдем әле. Хәтер дәфтәрләрен актарып. Ничек кенә шулай тырышсак та, булмый икән кире кайтарып. Ой, Ануза апа, шунда кирип киттем сезнең шигырыгызның сөйләменә, иштәлегенә. Бик зур рәхмәт сезгә. Концерт ничек бүген сезгә? Бик әйбәт, бик күңелле, карарга да бик күңелле, артистлар да бик матур, җырлар да бик матур. Тулы матур гаилә бит әйме, балалары белән бергә шулай оештырганнар концертларын, һәрбер номер үз урынында. Әйе, дөрес. Бик матур, бик күңелле. Концерт ничек сезгә бүген? Яхшы. Нәрсәсе белән яхшы? Ничек дип алмадык. Хөрмәт иткән кешеләргә киләм мин. Концертка йөрим. Аларны хөрмәт итәм. Институтта бергә укыганда эшләдем. Илназ беләнме? Илназ укыды. Сез курсташлар. Юк. Мин эшләдем институтта эшләгәндә ул бездә Сез укышыгыз. Юк. Якташлар. Әлегесе мизгелләрдә, хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә Камил Бах матур иттереп үзенең гармонында уйнап тамашачыларны куандыра. Искиткеч, яхшы, моңлы энергетика тантана итә Бахларның концертында, дусларым. Бик шәп, бик ошады. Бик матур концерт, бик шундый җылы, күңелле, рәхәт, торып бейсиләр килә. Вообще, молодцы. Гаилә концертлары бүгенге заманда бик сирәк күренеш. Шуңа күрә без бик теләп килдек бу концертка. Илназ Бах белән Гүзәл Идрисовага бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, менә утырам әле рәхәтләнеп Бахларның малайлары урталарында. Алардан шундый менә яхшы энергетика килә. Аны сөйләп бетерерлек тә түгел. Менә аларны шундай мәйтеп менә сөясе килә. Субханалла, машалла инде алар. Үземдә дә ике малайым. Менә шу балаларны малайларында күргәч ничектер менә шундый якыннар, шундый рәхәтләр, шундый тәрбиялеләр, субханалла. Талантларын инде сез үзегез күреп торасыз. Малайлар, biz инде әйтеп киттек, 2 ел элек без бу сезнең шундый матур концертыгызга сез дә катнашкан, әти-әниләрегез оештырган концертка килеп репортаж эшләп киткән икән, ләкин безне беренче тапкыр бүген күргән тамашачыларга сезне янәдән якыннанрак танытасы килә. Менә бит инде Камил, сиңа бүген ничә яшь, ничәнче сыйныфта укыйсың? Миңа 14 яшь, мин 8 класста укыйм. Музыка мәктәбенә йөрисең, шулай бит? Әйе.
Һәм тагын яраткан шөгыльләрең кайда тагын нинди түгәрәкләргә йөрергә өлгерәсең син? Шул музыка, бүтән юк. Бүтән дә вакытта калмыйдыр инде бит. Ә менә Камил, вакытың булганда син нәрсә эшләргә яратасың тагын? Ну, хәзер яңа хоббим аранжировкалар ясау. Ну, әзрәк шуны, не прям. Өйдә дә син миңа калса еш кына баян гармуннарны алып уйнап йөрисеңдер, әйме? Әйе. Син ансыз тора алмыйсың багы, менә мин сине күзәтеп торам, коридор буйлап та барасың. Гримеркада да уйнап утыра, ул концерт сәхнәсендә дә. Әйе. Көненә ничә сәгать китә син шушы музыкага? Конкурс или концерт булса, 3-4 була. Ә менә әти-әнигә булышу, аңа вакытың каламы син ярдәмләшергә аларга? Почти, әйе. Хәзер инде уртанчы малайлары Гүзәл Идрисова, Илназ Бахның. Ул инде безнең Рамил сиңа ничә яшь? 11 яшь. Мин футбол белән шөгыльләнергә яратам. Һәм син ничәнче сыйныфта укыйсың? 5-нче сыйныфта укыйм. Ә иң яраткан дәресең нинди дәрес синең? Культура. Физкультура, димәк, син спорт яратасың, сизелеп торайым, футболга йөрим дисең. Ә нинди билгеләргә тәмамладың менә үткән чирекне дип әйтергә кирәк инде? 5-4. Синең эшчеләрең юк? Юк. Сезнең берегездә дә эшчеләре, абыйларыңда да юкмы? Юк. Ничек өлгерәсез сез? Миңа бу серләрне Идрисовлар, Гүзәл Идрисова, Илназ Бахтан бөтенесен дә белеп китергә кирәк. Ә синең менә әниң, әтиң әзерләгән иң тәмле ризык нинди ризык? Шашлык. Марсель, сиңа ничә яшь? Миңа 9 яшь. Мин 3-нче класста укыйм. Сез барыгыз да бер мәктәптә укыйсызмы? 3 туган. Әйе. Ә син нинди билгеләргә укыйсың? 4-ле, 5-ле Бер тапырда 3 алганың булмады, әйе? булды. Ә син 3 алсаң, әти-әнигә әйтергә куркасыңмы? Әйе. Алар сине ырышалармы? Юк. Юк, урышмалар. Ә нәрсә диләр соң син 3 алып кайтсаң? Ырышалар. Илназ, чынлап та менә үзегезнең концертыгызда шул хәтлек җаваплы һәрбер адым. Әйм үзегез чыгыш ясыйсыз, үзегез аннан соң балаларга чыгыш ясаганда аны контрольдә тотасыз. Контрольдә тотмыйча булмый, беренчектә контрольдән югалсалар бетте башаннары. Сез гомумән менә тормышта була бит шундый контролер кешеләр. Һәр нәрсәне гел күзәтеп кенә инде тәртиптә тотасыз. Сез шундый кешеләргә керәсез үзегез тормышта. Керәм дип уйлыйм мин, чөнки бу малайларны контролер итмәсәң, тормышта алар башыңа менеп утырачаклар. Шуңа күрә Алла сакласын, һәр нәрсәнең үз урынында, һәр нәрсәнең үз кадерен, һәр нәрсәнең үз җаен тәмин белергә тиешләр алар. Теге килде китте, кем әйтмеши, барлык булган әйбергә генә әзер утырмасыннар. Вот. Шуңа күрә каян килә, өстәлгә ризык белеп торсыннар, кая барып эшләргә кирәк, каян килә акчасы дип. Һәр нәрсәнең дә алар инде тәмин белергә тиеш, рәтен белергә тиеш. Шуңа күрә тәртибен. Иде, контроль итмәсәң булмый. Контроль итәбез инде, хатында контроль итәбез, Аллаһка шөкер. Үзәлендә контроль торырга кирәк. Әле безнең эт тә бар, этне дә контроль итәбез. Ансы Аллаһка шөкер. Иң мине тыңлаучы җан иясе ул минем эт малай. Концерт бүген ничек сезгә кызлар? Бик шәп, без бүген икенче тапкыр киләбез инде. Кабаттан киләсез. Кабаттан киләбез, әйе. Нәрсәсе белән шулай кире бу концертка килергә сезнең нәрсә җәлеп итте? Ошады. Кабаттан шул ук эмоцияларны ничек булай кичерергә килдек, әйе. Без миңа тоже бик ошады концерт. Тоже икенче тапкыр киләм. Бит дуслар, менә тамашачылар, тугры тамашачылар дип әйтергә кирәк инде Бахлар гаиләсенең янәдән килгәннәр, әле күптән түгел генә узган булса да, димәк, аларның иҗаты сезнең йөрәкләргә, сезнең җаннарга бик кирәк, бик мөһим, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Гомумән чынлап та җыр таланты Гүзәлгә кемнән бирелгән? Әтисеннән бирелгән, аның 3 яшьтәге уже кассетлары бар ие. Гүзәлнең җырлый торган бөтен Сабантуйда Гүзәл җырлыйдыр ие безнең. Сүзен белмәсә дә, ул аңа көен кушып китәдер ие. Үзе уйлап та чыгара иде. Үзе уйлап чыгара, менә сказкаларны үзе уйлап чыгарып сөйлидер ие, менә туктап калмый ул. Инәнә дип булса да кушып китәдер ие. Биттире бала иде, биттире. Үскәндә ул. Әнүз апа, сезнең гаиләдә бит инде 2 кыз, берсе Гүзәл, берсенең исемен Резидә. Резидә иҗат юлын сайламаган, шулай бит? Сайламады. Хотя бетергән ие, с отличием пианиноны бетергән ие.
сайламады инде. Гүзәлнең менә талантыннан башка хатын кыз буларак, әйбәт әни буларак, хәләл җефет буларак, әле алай гына түгел эшендә алып бара бит әле, бизнесында да алып бара, укыта да балаларны, мәктәптә дә укыта. Менә шушы төрле яклап булганлыгы, уңганлыгы сездән бирелгәндер инде, Мәнүз апа. Biz аның белән ошаган иде. Теге тотсак, үзе торган. Икебез дә шундый менә башлаган эшне бетерә торган. Өендә дә тәртип аның. Менә шаклар ката мин аңа, алар собадан кайтып әле киреп җитмәделәр. Без килеп җиттек. Аның уже өе чип-чиста. Менә ничек киткәндә ул аны җыештырып киткән шулай. Менә шифонерларында карасаң, аның бер менә линейка белән тизгән кебек инде бөтен әйберсе дә. Бик булган дим мин аны, бик булган дим. Ул 4 мужикны бит әле барлап киемнәре белән барлап та алырга кирәк концерттан соң. Ул простой седефне дә алыштырып ялтырыклыга тага ул менә сәхнәдә ялтырасын. Менә Ташкентка бардык быел бөтен әйберне шуннан җыеп алып кайттык. Менә бизәгеч әйберләр, күлмәк материалларга бик күп әйбер җыеп кайтты. Менә ярата инде. Ул бит әйбер тектүрү бик авыр әйбер бит ул. Примеркага барырга кирәк. Үлчәмен бюджетериясын алырга кирәк. Бик булган дим инде мин аны белмим. Xudoy Teala selametlegen versin, selametlegen. Аңа сәламәтлек, аның гаиләсенә, сезгә сәламәтлек. Менә бит сез дә йөгереп килеп җиткәнсез 300 километрны якын айтып тиз генә табыннарны әзерләргә, хөрмәтләрен әзерләп балаларга шушылай булса да ярдәм иттек дип Мәнүз апа миңа сөйләп торды шул хатык. Шундый булышабыз инде. Мөмкин булганча барып җитәбез. Авылларда да концертларда барабыз. Ашатабыз, җиртәбез, төяп җибәрәбез. Булышабыз инде. Рәхмәт сезгә, Мәнүз апа. Булганыгыз өчен узын хәерле гомерләр насыйп итсен. Сезнең гаиләгезгә гүзәлләр инде үзләренең матур яшәешләре белән sizning яшәешегезгә шулай ук гөл дәрт кенә биреп торсыннар үзләренең уңышлары белән, үзләренең шундый үсешләре белән. Рәхмәт сезгә. Гүзәл өчен аерым рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Марсель әйтә әле, сезнең гаиләдә әниң усалракмы, әтиеңме? Әти. Нишләсәң ул сине әрли, урыша? Китап укыта. Көндә укытамы? Юк инде. Концерт булгач юк. Булай еш укырга таләп итә инде. Син беләсеңме, Марсель, китап уку бик файдалы икәнен? Әйе, беләм. Шуңа күрә инде ул әтиң сине дөрес итеп урынлы, әйтә, урыша диләр бит сезнең якта, безнең якта башкасында әрли диләр инде. Сине кем ешрак әрли, әтиңме, әниңме? Әти. Әти кеше бит инде баш булгач ул 3 малайны тотырга тиеш инде. Гаиләдә бүләкләрне кем күбрәк ала, бүләк итә сезгә, әтиегезме, әниегезме? Әни һәм әти. Әни һәм әти диде. Рамил, Марсель шулай ук башта әни дигән, аннан соң әни белә әти дияме? Менә сез егетләр үзегез әти әнигезгә әйтмичә, аларга ничектер менә аларның күңелләрен күтәрер өчен, аларның шулай күңелләренә рәхәт булып китсен өчен сюрпризлар эшлисезме аларга? Ничек итеп эшлисез? Туган көннәргә открыткалар һәм концертлар куябыз. Өйдә концерт куясызмы ни? Вот карарга ул өйдәге бакларның концертына нәрсә эшлисез сез? Уйныйбыз, җырлыйбыз ди Марсель. Хөрмәтле дуслар, Гүзәл Идрисова Илназ Бахның концертынан репортажны дәвам итәбез һәм минем янәшәмдә Гүзәл Идрисованың әтисе Фирдәүс әфәнде басып тора. Хәерле кичләр сезгә, Фирдәүс әфәнде. Рәхмәт, үзегезгә дә шулай ук. Рәхмәт. Сез инде бүген концертта чыгыш ясыйсыз, менә шулай матур иттереп сәхнә костюмнарында әзерләп алып килгәнсез. Гомумән сез бит инде бик җырларга яратучы, үзегезнең авылыгызда да матур иттереп чараларда катнашып йөргән актив, шулай ук артист дип беләбез. Дөресме? Шулай, без инде өлкәннәр генә калдык. Безнең яңа бүләктә шундый искиткеч матурдан культурабыз бар. Анда инде 37 ел ирле хатынны Дилбәр белән тормыш иптәше хезмәт итәләр. Без һәрбер улның чакыруын көтеп кенә торабыз. Хәзер бит телефонда килә, шундый клубка юнәләбез. Скетчлар уйныйбыз, җырлар җырлыйбыз, концертлар куябыз, рәхәтләнеп җал итәбез, сигезлеләр уйныйбыз, алтылылар уйныйбыз. Анда бездән әле олырак бер апабыз бар бит матур җырчы. Аннан соң миңа да быел 70 яшь тула. Калганнары шул 60-тан үстәгеләр. Яшьләр юк.
Менә бөтенесе үзебезгә калды. Фирдәүс әфәнде, гүзәлгә матур итеп җырлау сәләте сездән бирелгән дип аңлыйбыз без, шулай бит? Миннән генә түгел, безнең әниебез дә, әтиебез дә бик матур итеп җырлыйлар. Без инде, мин үзем менә 10нчы бала, әти сугышка киткән, 5 кыз калдырып, сугыштан соң 4 малай, тагын бер кыз. Менә әни белән әти кичләрен утырып, бик матур итеп шахталарны, миңа шөгырләрне өйрәттеләр белек чактан ук. Минем инде тоже үземнең гармунга сәләтем бар иде. Тальян алып бирделәр, аннан хромка, аннан баян үзем эшләп алдым. Мин инде 10нчы классны бетереп укырга китмәдем. Чөнки безнең абыйлар укыйлар, апалар безнең бөтенесе әти бөтенсен укытырга тырышты. Мин шул Чаллы шәһәренә килеп плотник, бетонщик булып жизнь бригадасында эшләдем. Аннан соң армия сафларында булдым. Аннан кайткач шофер булып эшли башладым. Менә 47 елга якын гомерем Чаллы шәһәрендә үтте. Хәзер инде пенсиягә чыккач, мин не эшләп йөрим монда, авылга кайтып китеп, иске нигезне өр-яңадан төзеп, менә рәхәтләнеп, һәрбер кичебезне Яңа Бүләк клубында ял итәбез. Безне белән шулай ук Илһам абыйның абыйсының малайлары, Флор әфәнде, ул да инде 69 яшьтә. Менә шундый зурлар без рәхәтләнеп ял итәбез. Бүгенгесе көндә Фирдәүс әфәнде үзенең кызы Гүзәл Идрисованың гаиләсенә нинди теләкләр җиткерер иде микән? Теләкләр, менә хәзер безнең өчен шуның хәтле шатлык, аларның концертлары, малайлар шундый музыкальный булып үстеләр. Аларга бәхетле тормыш, тыныч тормыш, шулай малайларының туйларында да утырып, рәхәтләнеп яшәргә язсын. Гадәттәгечә инде мин беләм, Бахлар гаиләсендә балалар шулай тырышып берәр җирдә чыгыш ясасалар, җиңү яуласалар, әйме, концертлардан соң сез аларга берәр бүләк ясыйсыз, берәр куяп кирип ашатасыз. Нинди бүләк көтә балаларыгызны? Алла теләсә, менә без инде күптәннән хакыялланабыз нигә? Нәрсә ул аквапаркка, Алла бирсә шунда барабыз. Камиләтә иртәгә мәктәпкә бармау иң зур бәйрәм булыр иде. Әллә барасың килмиге? Сиңа шул баян гармуннарың булса уку кирәкме инде, Камиләме? Юк. Моны укытучың ишетмәсен инде, ярыймы? Берүк, Гүзәл, сездән нинди планнар? Җыклау. Җыкы туйдырга, костюмнарны урнаштырып җыеп, икенче киләсе концертларга әзерләнергә, шул балаларны исән саулап мәктәпкә озатырга. Безнең бер үзебезнең хыялыбыз бар иде, без инде сер булып калсын, без инде шуны Алла бирсәм, язларда планга ашырабыз дип өметләнәбез һәм вәгъдә бирәбез балаларга. Сез ишеттегезме? Сезне бер шундый зур сюрприз көтә, так что тырышып укырга, тырышып тагы да. Әйе, сер итеп кенә, әйе. Ох, Марселнең күзләре янды инде. Нинди сюрприз көтә микән безне дип буга инде. Рәхмәт сезгә. Бахларның концертында хөрмәтле дуслар, шулай ук яраткан артистларыбыз Рөстәм Закиров, Люция Мусина да тамашачылар арасында йөриләр, күзәтергә килгәннәр үзләренең хезмәттәшләренең, дусларының концертларын. Ягез әле фикерләрегезне ортаклашып китегез. Беренчедән хәерле имин кичләр инде. Рөстәм абый, Люция ханым. Хәерле кич, инде без 29 ноябрьдә менә бу концертны алар Шулпан мәдәният сараенда эшләгәннәр без. Ул вакытны кызганычка каршы була алмадык. Бүген инде махсус килдек карарга. Инде Илназ бак инде ул минем энекәш дип әйтсәң дә була, минем якташ. Без инде алар белән күптәннән бер 20 ел Илназ белән аралашабыз. Ул мин оештырган конкурста катнашып, бик әйбәт, матур концерт, бик рәхәтләнеп яратып карап утырабыз. Инде Илназның үзенең көйләре, аннан соң гаиләсе, балалары шулай матур итеп уйнавы, менә халык та бик яратып карый. Фәкать якты ниләр матур хисләр белән утырабыз. Рәхмәт. Рөстәм абый ул күргәнен, белгәнен турыга бәреп әйтә торган шундый көчле шәхесләрнең берсе. Шуңа күрә Рөстәм абыйдан мондый сүзләр ишетү бик рәхәт, бик күңелле. Люция ханым, сезгә ничек? Бик матур гаилә, бик уңганнар булганнар, сокланып карыйбыз. Бары тик уңышлар телибез, исән сау булсыннар.
Hörmətli dostlar, мен инде шундый зур шатлык белән үземнең якташымны күрүем белән сезнең белән дә уртаклашам, сезнең белән дә якынрак таныштырып китәсем килә. Миләүшә ул безнең Башкортстанныкы Дәүләкәннеке, шулай ук бик оста итеп рилслар эшли, видеога төшерә, телефонда бөтен эшне сыйфатлы итеп башкара. Һәм шулай ук ул монда эшләргә килгән Миләүшә бит. Безнең Бахлар концертына. Хәерле кичләр беренче Миләүшә. Хәерле кичләр, Роза Хайруллина. Рәхмәт сиңа бик зур шундый сүзләрең өчен. Мин сине бик яратам, хөрмәт итәм. Шундый талантлы Роза Хайруллина менә Башкортстанны, Татарстанны менә шу урап йөри. Менә әле сөйләгәндә әйтте, ул менә бер көнгә генә килгән Казанга. Уйлап кына карагыз. Син шул тиклем эшеңне яратасың. Мин дә инде яратам. Бүген беренче тапкыр Бахлар гаиләсенең концертларын төшерәм. Һәм дә инде миңа бик ошый аларның концертлары, балалары шундый талантлы, матурлар инде менә шулай сокланып карап торасы гына килә аларга. Зур рәхмәт чакырганнары өчен. Ышанып чакырганнары өчен әйбит. Әйе инде мин прям не переживаю. Бар да яхшы булачак алар без. Прям на расслабоне снимаю контент. Без инде дәвам итәбез Миләүшә белән үзебезнең эшебезне эшләргә, башкарырга. Ә сезгә инде матур ел сәгатьләре, сезнең дә күңелләрегез безнеке кебек шундый матур, рәхәт хисләргә тулыланып кына утырадыр дигән ышанычта каласы килә. Миләүшә Роза Хайруллинаның программаларын карап кына торыгыз. Ул нык тырыша. Нык яратам. Яратам, мин дә сине яратам, сезне яратам. Рәхмәт Миләүшә булганың өчен. Менә Гүзәл чынлап та ул бит әле укытучы, мәктәптә укыта. Гүзәл ниндирәк укытучы сез? Читтән күзәтеп торганда, үзегез турында нинди укытучы дип әйтә алырыгыз? Мин Илназ көлеп куйды. Мин бик йомшак, үземне коты кырыс укытучы дип әйтмәсем, балалар мине Аллаһка шөкер ярата, төрле сюрпризлар ясый, вы самый добрый, самый лучший дигән открыткалар бөтен бүлмәмә тутырып элделәр. Бүләкләр, апкиләр, кочаклыйлар, үбәләр, ул особенно кыз балалар инде кайвакыт үземнең улларым күреп ала да, ничә балалар сине кочаклыйлар дип, теге нитеп миңа претензия ясап чыгып китәләр. Балаларны яратам мин. Балалар бит алар нәрсә дип әйтим, самими шундый, алардан күп нәрсәне өйрәнәсең. Алар бит ишкерсез бит, алар бит нәбер сөйли, идә нәрсә булганда сөйлиләр. Ой, алар вообще кызык инде хәзерге балалар. Идә нәрсә булганнар. Безнекеләр дә шулай ук сөйлиләр. Шуңа күрә укытырга бик ошый миңа, чыннан да менә шул кыягыз эшләрен бераз битерсәләр, безнең министерство образованиелар бик яратып эшләр тагын да. Балалар белән элемтәне дә ничектер яхшыртырга, күбрәк булырга, алар белән эшендә мин аңлыйм сезнең сатунасыз алып барганыгызны. Шулай булсын, ишетсеннәр алар. Вакытны күбрәк ала. Шулай. Менә хәзерге заманда бит инде кызганыч эстрадада үзеңнең үсешеңне тоер өчен ничектер сине күбрәк ишетсеннәр, күбрәк күрсеннәр өчен социаль челтәрләр гөрли һәм хайп кирәк диләр бит инде. Сез моңа ничек карыйсыз? Нәрсә дип әйтим инде, мин бу хайп дигәнгә хайп. Хайпмы, кемдер хайпты, кемдер хайпты. Без хайпта түгел, Аллаһка шөкер, без үзебезгә канәгать булып яшибез, Аллаһка шөкер. Андый хайпка мин бик начар карыйм. Ничектер ул безнең гаиләгә килешми. Чөнки менә минем подписчиклар арасында әйтәм бит, әтиәниләр, балалар карый бит, ничек мин анда ләсә ничек хайп ясап ятыйм. Мәсәлән, шул ук мунча адам шишенеп, ничек мин аны барсында шамалыйм да, мин 3 малай әнисе бит әле дип, шуңа күрә инде авызыңны шамалап кына ачып, матур итеп сөйләшеп, Аллаһка шөкер хейтерларым юк, шуңа куанам. Миңа теләсәнсә язып торучылар юк. Аллаһка шөкер. Сез чынлап та бөтен яклап та үрнәкле гаилә. Шуңа күрә сезгә бу кирәкми дә, мин фикерегезне генә беләсем килгән иде. Менә бер генә сорау тагын бирәсе килә сезгә. Сез бит инде мәш киләсез бу иҗат дөньясында, өйдә, үз йортыгызда шулай ук күп вакытны көчен таләп итә торган дөнья бит инде, үз йортың белән яшәвәйме? Ә менә бер-берегез белән икегез генә калып сөйләшергә вакытларыгыз бармы сезнең? Свиданиялар эшләргә бармы? Менә шундый кайдыр чыгып китәргә теләгән икегезнең вакытларыгыз, мөмкинлекләрегез? Мөмкинлекләре бик әллә ни вакыт ягыннан карасаң, мөмкинлекләре бик нинде, тыгызрак, ләкин кай вакыт менә Гүзәл театр спектакльләргә билетлар ала, шунда икәү генә чыгып китеп, 1-2 сәгать җай итеп кайтабыз. Һәм безнең иң яхшы свидание инде ул ике рәхәтләнеп, икәү генә барып сөйләшү, ул бер мәҗлескә барганда. Икәү генә барабыз, рәхәтләнеп сөйләшеп, балалар да кысылмый. Обычно мәктәптән кайтканда әле берсемен дә башын тыга машинада барганда. Бүген менә шундый билге алдым дип, бу яктан тагын берсе Марселин. Куаныч инде ул. Марселинды курайын чыгарып, менә бүген монда монда киерәндем әле дип
Машинада уйнап баралар, гармон тартып баралар, гурай сыздырып баралар. Шуңа күрә без Күңелле. икәү генә барганда менә шул безнең өчен ничектер җал һәм шул свидание. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, Гүзәл Идрисова, Илназ Бах һәм аларның балалары белән бергә матур итеп оештырылган концерт тамам. Минем тапшыруның автор һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең белән түгел бер генә атнага саубуллашам. Әмма дә ләкин бүгенге концерттан алган нәтиҗәләрем белән, рухи азыгым белән сезнең белән дә тагын уртаклашасым килә. Бахлар, сез афәрин. Сез милләтебезне, сез сәнгатебезне, сез мәдәниятебезне үстерә торган һәм аның үсешендә зур тырышлык куйган үрнәкле гаилә. Балаларыгызны шулай матур тәрбияләп, бар җиһанга кирәкле үрнәкле гаилә булып яшәвегезне киләчәктә дә дәвам итегез. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Без сезне яратабыз. Бахлар, сез суперлар.